Хәерле кич. Вәгъдә иткәнчә, август айында умартачыларыбыз белән бал сезонына нәтиҗәләр ясарга җыелдык. Уңыш ничек бәяләр нык күтәреләме, бал кортларын югалтулар күп булдымы? Сез без кунаклары белән шул хакта фикер алышырбыз. Хәерле кич, хөрмәтле кунакларыбыз, тапшыру дәвамында үз фикерегезне төймәләргә басып та җиткерә аласыз. Зәңгәр килешү, кызыл килешмәү билгесе. Иң беренче чиратта бәлкем әле иртәрәктер дә нәтиҗәләр ясарга. Ләкин шулай да уңыш һәрхәлдә фаразланганча булды микән? Өметләр акландымы? Ничегрәк, кем күпме бал җыйды? Хәзерге көндә иртәрәктер нәтиҗә ясарга, чөнки менә хәзер бүгенге көндә дәгән уже әле кортлар бал җыя. Но әйтергә була инде узган елга караганда уңыш әзрәк. Безнең якта менә үзебездә дип әйтик, уңыш әзрәк булды. Сүздә юк. Уртача күпме бал алдыгыз? Әле беренче аертканда, мәсәлән, бер баш. Уртача 10 кило дип әйтик инде. Булай 25ләр бер умартага дип әйтик, 25 кило бал чыкса бик әйбәт була инде. Алдагы еллар назарәт күбрәк тә була иде. Әлки районда ничегрәк икән һәм сез күпме балы аерттыгыз? Менә балның әз булуы бәлки корылыкка бәйледер. Нәрсә белән бәйлисез? Хәерле кичләр, минем үземнең статистик буенча үзенең умарталык арасында 22 белән 23 арасында минем өчен быелгы ел бик әйбәт, әлхәмдүлилләh шөкер. Минем уртача 25-30 кило товар бал чыга. Әле хәзер генә киләм, умарталыктан чакырттыгыз. Рәхмәт. Корылык әйтмәс идем, безгә зыян килде дип. Башка районнар белән карасак, бездә бик әйбәт булды һава торышлары. Әзрәк май айы корылык булды, юкәгә, чәчәкләргә бик әйбәт булды. Уңыш. Менә нәрсәгә бәйле соң? Бер умартачыда бал әз, икенчесендә күп. Нәрсә белән бәйләргә була моны? Кем җавап бирә алар? Без тагын бер умартачыдан сорыйк әле. Алмаз, сезнең уңыш ничек? Күбрәк умарталыкның урнашуыннан да күп торадыр инде. Менә безнең Биктау ягында, мәсәлән, бал башка районнарга караганда кимрәк була. Җир сыйфатына карап та инде ул бит инде чәчәк ата, нектар бирә. Безнең 8-9 килограмм әлеге вакытта бала ертылды умартачыларның. Әле тагын нәрсә булыр, но артыграк булыр дип әйтә алмыйм мин. Артык булмасына дип уйлыйм. Сездә дә шулай узган елга караганда 2 тапкырга диярлек кимрәк килеп чыктымы инде бал? Былтыр менә минем үземнеке 1 ядан 60 кило бал булды. 1 ядан 60 кило бал булды. Бу елны 6 тапкыр кимрәк дигән сүз инде. Менә һәр ел сайын фермерлар белән умартачылар арасында ниндидер низак килеп чыга. Быел ничегрәк ул низаклар чыктымы, берәр консенсуска килә алдылармы? Алмаз әфәнде. Баштан әйткән инде, быел үзгәрешләр елда булачак дип. Һәм инде күреп торабыз, иң авыр беренче адымнарны без атлый алдык. Хуҗалыклар менә Орша районында, Актаныш районында, тагын беренче районда зыянсыз препаратлар куллана башладылар. Һәм инде шул зыянсыз препаратларның эффективностен күрәбез. Һәм шуңа күрә быел менә шундый үзгәрешләр булга күргәчтен без уңай ел дип уйлыйбыз. Әйтәләбез. Но икенче яктан карасак, безнең кортулучылыклар да булды. Аны әйтмичә булмый. Һәм инде әлбәттә без шулай ауга бәйле инде. Ауга бәйле, әлбәттә, анда да үзгәрешләр бар. Безнең комиссиялар вакытында эшләп, үзенең бөтен пробаларын, бөтен әйберләрне вакытында алып, эш алып барынды. Һәм инде бүгенге көндә без менә шушы стратегиябезне, авыл хуҗалыгы министрлыгының стратегиясе белән барабыз. Һәм инде 1-2-3-4 елда без шушы ситуацияны кулга алырбыз дип уйлыйбыз. Чөнки менә бүгенге көндә 40 мең гектар майдандагы бөтен интамофил культура дип безнең майлы культуралар, алар менә шушы зыянсыз препаратлар белән эшкәртелде. Төрле препаратлар бар, эффективностьлар да төрле. Без менә тагын һәр икенче елга агрономнарны җыеп, тагын укытабыз. Чөнки менә былтыр укыткан агрономнарның берсе дә умартага да, кешегә дә зыян салмады. Аларның үзгәрешләре дә бик көчле булды. Һәм инде шуңа күрә нәтиҗәне күрәбез. Менә Орша районында Ама умартачылар нәтиҗәсен күрә микән? Низаклар килеп чыктымы сезнең? Төрле җирдә төрлечә. Фермерлар белән әйтегез. Бездә фермерлар юк, бездә Кызыл шәрек, агр хуҗалыгы. Хуҗалыклар белән, шул фермерлар белән инде. Юк, бер холдинг белән сөйләшергә уңайлырактыр. Аның беләсең, каян нәрсә алганын, кичкенә уже фермерлар каян җайлары таба, шуннан алып кайталар үзләренә күбрәк. Менә бездә агуланы булды иң ак тапкыр 10 елда.
Шуннан бирле менә 13 елда без, Аллаһка шөкер, бездә андый культуралар да утыртылмый. Уртак тел табылды. Уртак агрономыбыз да бик әйбәт. Шуңа күрә мин зыян күргәнем юк. Бұл вакытта ничек хәл иттегез? Һәм хәзер ничек булачак ул? Менә агрономнан да сорыйсы бар, сездән башта сорыйбыз. Әйтик, шушы зыянсыз препаратлар турында әйттек бит инде. Кемдә кем, мәсәлән, шул ук агроном, фермер әйтсә, җегетләр, башымны катырмагыз. Миңа менә ничә ел буе сыналган препарат кирәк. Бөтен чүпне кырып бетерсән шунда, сез теләсәгез нишәгез дип әйтсә, аңа карата инде санкциялар кулланырга була. Һәм әгәр дә ул инде берәүнең дә сүзен тыңламыйча, сонга сукмыйча, нәкъ менә шул зыянлы препарат белән үзенең басуын эшкәртеп, кортлар үлгән очракта, андый кешенән инде җавапчылык көтә. Менә сез 10 елда ничек итеп хәл итә алдыгыз? Агуландылар, кортлар үлде. Җавапчылыкка тартылдыгызмы холдингны? Мин әйтмәсен, шундый зур ни күрдек дип, зарар умарталыгы өчен. Үлүче кортлар күренде, ул вакытта бит әле һавада нитәләр иде, эшкәртәләр иде. Кукурузниклар ниләр белән самолетлар өчеп йөрү, хәзер астаңына эшкәртәләр, ул яктан элеккеге вакытларда нирәге динде. Кыенрак иде. Мен калса кешеләрне соңга сукмаучы андый хуҗалыклар да, фермерлар да юктыр бүгенге көндә. Алар ничек ачыкмы сөйләшүгә? Мәсәлән, Арча районына әйтәм инде, бу безнең инде 2 ел электән башланды бу проблема дип әйтик. Монда инде умарта кортларны агулау бу беренче кынырау зур проблема да. Ни өчен дигәндә, безгә җыелышта җыйган вакытта хуҗалыкларны җыйганда, башка агрономнар, руководительләрне җыйганда әйтәдер. Бүгенге көндә умарта кортларын агулау үлү бу беренче мәсьәлә, икенче мәсьәлә була, кайчандыр ничәдер елдан соң сезнең продукцияңызны бер кайда алмаячаклар. Ни өчен дигәндә, без агулыйбыз шундый агулар белән, умарта корты үлә торган бик көчле агулар белән. Көчле агулар белән агулар, значит, ул үсемлектә дә була. Менә бүгенге көндә моны белән килеп терәләр. Всё, продукцияны алмыйлар. Просто алмыйлар продукцияны, но безекеләр инде безнең Арча районы хәзер бит инде берничә ел моны белән көрәшәбез бит инде, агулаулар булып тора. Шуңа күрә менә бу елны уже безнең бер 70-80% хуҗалык уже биологик препаратлар белән кулланылар. Или же препаратлар зыян китерми торган умарта кортларына, и монда бик катгый торабыз инде без агрохимический теге требованиялар төннәгәнәшләргә җил туктагач умарта корты менән например сәгать 8-дә мишигенә кайтып битә, шул вакыттан эшкә тотабыз. Иртәнге 3-тә чыга, шул вакытта уже сез туктарга тиешсез дип. Умарта корты ул эшкәртелгән басуга керми. Анда ис була, ул анда керми просто. Иң мөһиме аңа очкан вакытында ул агым үзенә эләкмәү. Өстенә сипмәскә тиешне. Но бар системный препаратлар, ул үсемлектә булып, анда исе беткәннән соң килсә, аннан да агуланырга может, но зыяны аны хәтле булмаса да, үлү бар булачак. Шуңа күрә без әкренләп менә бу биологик препаратларга күчеп беттек. Күчеп бетеп барабыз инде. Теге әзрәк булгаларга может фермерлар действительно дөрес әйтте. Алалар препаратларны теләсә каян алаларга могут теге арзанрак җирдән арзан препарат соответственно бик агулы була инде. Умарта кышын түгел кеше өчен. Шуңа күрә андый нюанслар әзрәк бар. Но безне практически күп хуҗалыклар инде кем әйберлән рапс белән шөгыльләнә, күчеп бетте әйбергә. Биологик препаратларга дип әйтәләр. Но беренче төп булмый, табигать шулай яратылган, менә бу рапсны игә башлаган вакытта андый проблемалар юк иде. Һава торышлары да мондый түгел. Бүген көндә хәзер безнең менә бу безнең бик комашалы торган рапстайнул капустный моль берничә поколение бирә, к сожалению. Шундый бизәк иртүк киләсен ул юк, кичнән киләсен уже бөтен басу кыртта, яна срочно тизенә кирип китәргә кирәк. Но без хәзер инде лучшие меры борьбы нәрсә дип атала, профилактика бит инде, орта вакытта да шулай. Шуңа күрә без әзрәк менә бу искә килмәсенә тотып торырга дип шундый слабырак препаратлар белән кулланып, кыртны в общем кертмәскә дип инде. Бүген көндә аларга карата бишәкләрдә барлыкка килә башлады инде. Ансында куллана башлар, дельта әйберләр белән сибеп, дроннар белән сиптереп инде. Андый ысуллар да бар. Но әйтеп торам, ансы инде, конечно, әзрәк әйберәк, эффективности кимрәк, ансын вакытына тотып калырга кирәк инде. Шул. Агулау темасына бер нокта куяр өчен шуны әйтергә кирәк. Менә элеккеге вакытта 1-2 ел миңа чыннан да җәй дәвамында умартачылардан һәр вакыт нидер хатлар килеп тора иде. Менә монда агуладылар, тегендә агуладылар, бу теманы ала алмассыз микән дип. Быел тынлык.
барыбер берни кадәр бу проблема шешелгән дип уйлыйбыз. Әмма сыйфат ягыннан балны бит инде без хәзер ала башлыйбыз. Яхшы бал кирәк безгә һәрберебезгә. Балның яхшысы начары буламы? Бүгенге бу тема безнең актуальный нәрсәдән чыгып. Беренчедән быелгысы елда менә без инде аны әйтеп үтте Алмаз, умартачылар да, хәвескәр умартачылар да, күп еллар монда безнең арада бар, күп еллар бу умарта тоткан умартачылар да. Менә минем нәрсә әйтәсе килә. Быел 18 районнан безгә килде мөрәҗәгать. Менә ул районнарны мин санап китәргә, Биектау районы. Алар менә монда, аның кешесе дә бар, умартачысы да, Камы тамагы, Түбән Камы, Теләче районнан безнең 8 мөрәҗәгать килде. Умарталар кырларына агуладылар. Безнең умарталарыбызны без күп дип тә әйтеп булмый, әз дип тә әйтеп булмый. Саннарын мин хәзер әйтмим инде. Чагыштырып әйтсәк, мәсәлән, узган ел белән. Узган елга караганда берме-бер кимеде. Кимеде шул. Бөтенләй бетте дип әйтеп булмый. Чөнки менә әйтеп үтте безнең Алмаз авыл хуҗалыгы министрлыгында безнең инде бу күзәтчелек бүлекчә җитәкчесе әйтүенчә, бик күп тырышлык куйдык кыш көне укулар. Менә бу форумнар үтте, съезд, умартачыларның съездлары. Менә бик күркәмеш бу, менә дәвам итәргә кирәк, тукталырга ярамый. Менә һәр вакытта артка борылып карап, һәр вакытта караган. Без инде мин яратам 19-нчы елны беренче тапкыр бик күп санда безнең югалтулар булды. Кичкенә адымнар белән алга таба барабыз. Әмма сыйфаты ни ди? Сыйфатына сез рекламадан соң җавап бирерсез дип ышанабыз. Рекламага тукталабыз. Хәерле кич, Тояну нуктасы студиясендә умартачыларыбыз белән быелга нәтиҗә ясарга тырышабыз. Әлбәттә, инде баштан ук әйтте егетләр, әле иртәрәк дип. Шулай да әлегә белгән мәгълүмат ул быел күп кенә төбәкләрдә балның чыгышы узган елга белән чагыштырганда берме-бер кимрәк дип әйтсәк тә була. Инде килеп терәлдек хәзер сыйфат мәсьәләсенә. Идрис абый, сезнең белән дәвам итәбез әңгәмәне. Бер сорау гына өстәп бирәсе килә. Барыбер агулана бит инде. Нинди препарат белән булса да, ул басулар агулана, аннан башка эшләп булмый. Агроном үзе сөйләп тора, бигрәк теге зәһәр бүҗәкләр бар бүгенге көндә, бер көндә басуынны калдырмый торган. Сыер сөте белән антибиотикны әйтсәм аңлаешлырак булыр инде. Ул антибиотикның изе бик тиз табыла сөттә, сөт составында. Һәм ул бер чилектә булса, бөтен мишкәңне яраксыз итәчәк, анда антибиотик изе булачак. Бал составында андый кушылмалар, алар берәр ничек күренә микән, юк микән? Менә бал составында да сөттәге кебек күренә. Без аны даими тикшереп торабыз. Безнең монда центральный үзәк аппараттан инде Мәскәүдән, Росехознадзордан елның-елында килә безгә тикшерүне үткәрү йөзеннән балларны без алабыз. Квартал сайын алабыз. Менә инде хәер бал башланды бит. Август башыннан тикшереп торабыз. Антибиотиклар менә былтыр, быел әле без тикшерүне бөтенләй башламадык. Күп күләмдә. Әмма ләкин берничә пробада безнең антибиотиклар табылмады. Нәрсә әйтәсе килә? Безнең бик каты кызыксындар авыл проблема ул инде агу пестицидlar турында бит. Менә 10 проба безнең менә быелгысы елда безнең лабораториягә, подведомство лабораториясында ул безнең быел да инде ул лабораториягә 10 проба подмор дибез үлгән кортларны тапшырылды. Унысында да 100% пестицид табылды. Бу бал кортларында. Бал кортларында. Балда. Балда, менә балда 5 проба килгәне бер бөтенесе дә отрицательный дибез, бернинди дә пестицид юк. 25 проба китергәннәр, 28 проба китергәннәр түләп, аларда 100% бер әйбердә табылмады. Чиста. Балда табылмады. Аннан соң күп кенә пестицидлар хәзер инде безнең регистрация үтә. Ул да шатлыклы хәбәр. Шуңа күрә күп кенә кемнәр безнең бүгенге көндә Татарстанга, или Россиягә кертә торган пестицидлар һәрберсе дә регистрация үтә дип әйтеп булмаса 100%, но 80-90% белән регистрация үтә. Значит, кулланышка алар регистрация үткән булырга тиеш. Аларны без контрольдә тотарга тырышабыз.
Бу эш киләчәктә дә активлаштырырга тиеш инде. Менә хәзер ярминкәләр башланачак. Ул ярминкәләрдә һичшиксез бал сатачаклар. Менә ул балларны сез тикшерәсезме, юкмы? Бик дөрес. Бу баллар ярминкәгә бара торган бал һәрберсе, һәрбер пробы менә һәр елда ул ял көннәрендә була бит инде. Ул шимбә көннәрендә үткәрелә. Безнең Казан шәһәрендә дә, Түбән Камада да, Яршалда да һәрбер сатырга килгән умартачы, шәһәвәскәр умартачымы, фермер хуҗалыгыннан киләме, эшмәкәрме, һәрбер бал тикшерелә. Бу беренче чиратта ветеринар санитар экспертиза үтә, һәм менә шушы югарыда әйтеп үткәнчә пестицидларга тикшерелә. Чөнки тикшерелмәсә, ул бал кертелми. Җегетләр, сезнең үзегездән сорыйсы килә. Идрис Сабин аны эше бик күп. Аның өстенә йөкләгән вазифаларны белсәгез, икебез генә серләшеп алабыз алар турында. Өлгерелмәсә, андый документлары булмаса, менә сатып алучы килде ди каядыр базарга, я берәр авылга машинасы белән килеп төште умартачы. Ничек итеп белергә була бу балның сыйфатлы һәм кирәкмәгән әйбер кушылмаган икәнлеге? Лакмус кәгазе барманың берәр төрле, теге химический карандаш белән сызып карарга кирәк дигән әллә кайчан габиләр усуллары бар иде. Андый менә карап торышка гына чамалап буламы, юкмы балны? Безгә бер тапшыруда әйткәннәр, сез аны аермаячаксыз дип. Мен эшләп караган бар, үзенең балны салфеткага тамызып, су булса, салфетка җыюшләнә. Балның үзендә су булса. Өлгермәгән булса, өлгермәгән булса, кушылган булса, сироп булса, әгәр дә чиста бал булса, салфеткасында тора җыюшланмый. Менә либо кеше кулга сылыйсың, ул крем шикелле сеңеп бетә, чиста бал булса. Чиста булса. Шикәрләнеп калмый кулда. Тагын берәр ысуллар бармы икән? Минем үземнең инде алай тикшергән юк. Мәсәлән, киләләр икән анда, менә әйтте бит инде, булай гына аерып булмый инде аны балны. Теге алышы булса инде аны бал дидәген алып кереп китә инде ул аны. Но мен менә сельхоз ярмаркаларда саткан кеше буларак әйтәм инде, киләләр менә химический карандаш белән дә килеп тикшерәләр иде. Гәҗиткә куеп ягып та карайлар иде, утыртып карайлар инде. Бал нитергә тиеш түгел, янырга тиеш түгел инде. Алай торып та тикшерәләр иде. Булай гына теге простой алыш алай аермый. Алма сезне тикшергәннәр булдымы? Минем тикшергән шул лабораторияга бирәбез инде үз тикшертергә. Анда бер тапкырда начар хәлләр килгәне юк. Ә менә сатып алган кешегә инде мин тәкъдим итәрем. Һәрбер сатып алган кешегә үзенең умартачысын аның җанына килеп, җалкауланмыйча, авылга кайтып, заказ биреп тә почталар балыр. Аның хәзер телефон бар, ничек эшләгәнен рәхәтләнеп карап була, проблема юк. Шул кешедән конкретно акчасын, авансын бирсәгез дә ярый. Иң шундый әйбәт вариант шул. Әйбәт вариант. Менә без үзебез, минем гаилә нинди проблема белән килеп очрашты быел. Без ел сайын Арча районының Сижи авылыннан бал ала идек. Быел никтер ул авылда бал юк, бер умартачыда да бал юк. Менә килеп очраштык проблема белән каян алырга балны? Менә кая тәкъдим итәләр умартачылар балларын? Бүгенге көндә әйтеп киттек, ярминкәләр башлана сентябрьдә. Сентябрь айында ярминкәләр башлана, анда инде барыбер без тикшергән, безнең нидә, менә Россельхознадзорда ветеринарлар да тикшергән бал, анда инде теге алдакчы умартачылар бармыйлар? Безнең авыл хуҗалыгы тарафыннан эшләнгән ярминкәләргә. Шуңа күрә шунда алып була. Аннан соң инде менә әйтәсез. Бәяләр менә умартачыдан килеп син мәсәлән, фәлән сумга аласың, ярминкәдә аның бәясе бермә-бер артык булырга мөмкин. Юкмы алай? Аермасы бәядә. Артыграк булыр дип уйлыйм, чөнки менә һава шартлары быел авыррак булды, корылык та булды, суыгы да булды, кызуы да булды, әмма дә ләкин барыбер менә бүгенге көнгә килеп килсәк, барыбер әле бал җыялар кортлар, һәм инде безнең битенең бик күп культуралар бар, көнбагыш та бар, карабудай да бар. Шуңа күрә быел без барыбер былтыргы объемны тулысынча тутырмасак та, былтыр инде рекордлар куйдык. Быел барыбер үзебезнең ихтияҗны хапларга бал җыячакбыз. Шуңа күрә инде бәясе дә артык үзгәрмәс дип уйлыйбыз, чөнки умартачылар әйтәләр, менә бәясен күтәрергә кирәк, бөтен бергә бәя күтәрелә дип. Ул алар да дөрес, чөнки умартачының эше авыр. Бөтен умарта белән шуларның кешенә белә. Менә киләчәккә карасак, менә бүгенге көндә минемчә әле бәяне күтәрергә дөрес түгел, чөнки елдан ел умарта балын ашаган кеше кими.
Ул 20-нче елдан сында Ник кими икән ул дөрестән дә менә игътибар итәм, бал дип бик үлеп киткән кеше юк хәзер. Чөнки төрле факторлар бар. Чөнки кибет киштәләрендә печеньеларның төрлесе бар, конфетларның төрлесе бар, бәлки шуңа бәйледер. Аннары әйтеп төзәтсем килә, менә сез кими дисез, кешене тыңласаң, кеше белән сөйләшергә кирәк бит, үз клиентларыбыз белән, ни белән. Халык әйтә, менә аларны бер алдалыйлар, ике алдалыйлар, аның уже күңеле кайта балдан. Аннары икенчедән хәзерге вакытта бик күп аллергик кешеләр. Аларның гомер буе булмаган аллергияларның аллергиялары бар. Алар бит инде үзенә-үзе килеп чыкмый. Ул Сәламәтләнүгә таба бармый. Сәламәтләдән дә ул кеше бит нәрсәсе балга аллергия каян барлыкка килә, определенный фирмалар усваивает. Значит, иммунитет слабый кешедә. Бәяләргә килгәндә менә 3 литрлы бал бәясе хәзер күпмегә йөри һәм аны умартачылар билгелиме, ничегрәк үзара сөйләшәсезме, сез ничек килеп чыга? Әйдә үзара сөйләшмичәгә рәттән әйтеп чыгыгыз, 3 литрны күпме? 2000. 2000. 1000 сатабыз. 1000. Ортасы булсын инде 1800. Бәяне шунда куеп та алды шул арада. Менә бер яктан дөресрәү дә түгел. Балда бит төрле була. Менә карабдай балы бар диләр, кымбагыш балы бар диләр. Менә быелгы көндә юкә бал Татарстанда бик сирәк. Ул булай да гомумән әйткәндә, мин менә үземнең кулларыма мазул чыгарып, менә ике кулымда да мазул бүген. Минем 1000 жарым балны сатасы килмәй. Аннары кемдер сироп бирергә может инде бездә бит менә әйтеп киткәнчә кеше бер алданса, ул уже шуның өчен мин һаман әйтәм, бер кешедән алыгыз. Миндә булмаса да бер клиентлар киләме? Менә һәр вакыт бер сатып алучылармы? Ну, клиентлар где-то 15-20% алар үзгәреп тора елны-елга. Кемдер китә, кемдер ашамаска мөмкин, кемдер ашап бетерә алмый аны. Әйе, андыйлар да күп. Бал ул аз түгел, дөресен генә әйткәндә. Юк, кемдер бит 12 банка ашый. Елына 4-3 литрлы банка ашап бетерәбез. Әле дә тозармагансыз карагыз. Безнең гаилә. Безгә 4 банка кирәк. Бирсә биргән икән Ходай кеше. Әйтәсем килә, бәяләргә килгән вакытта дөрес әйтәсез, бәя күтәрелә нигә? Беренчедән менә ветеринар санитар экспертиза. Улар бит инде алар прескурант күтәрелде, ул балның бәясенә бәйләнгән. Балның төрле бәяне әйтеп киттеләр. Монда качестводан да гына әйттеләр, шуны гына сөйләп китәсе килә, балның объемыннан тоже тора. Бәя дип әйтик инде, менә безнең 300 баш умарта, без инде кемдер ала 500 кило бал, кемдер ала 5 тонна бал. Берсе 2000-га сата, берсе 2000-га аны хатлап объемны сатып бетереп булмый дип әйтәсем килә. Форсаттан файдаланып, менә 3 кеше бар монда, бәлкем агрономнар да кушылыр. Киләсе елга күз салсак, кайсы токым бал кортына өмет баглап торабыз. Чирләргә бирешмәс, кышларны әйбәт кенә чыгар, киләчәктә шушыңга барырга кирәк икән дип. Кыскача гына әйтсәк. Без мин әйтә алмыйм, мин алай тикшергән юк, біз әнкәләр сатып алмыйбыз, умарталар сатып алган юк. Бездә инде уртаурыс, среднерусский барды кыртлар дип әйтик инде. Кышлаулары, ниләре среднерусский, татарский популяция, ул бөтен Татарстанда да иң әйбәт саналган кышлаулары буенча, бал җыюлары буенча аңа не юк, әмма ләкин авылда тоткан кешеләр инде анда күбрәк более миролюбивый дип әйтәләр инде. Безнең племенниклар бик катышлыйлар. Алар Германиялардан 20 меңгә бер ана кыртын сатып алып кайталар. Алар бик зур хезмәтләр куялар шуның өчен. Авылда бер менә шундый миролюбивый породаларны тотсаң әйбәтрәк инде. Урманга якын, читтәрәк булсаң, анда инде безнең жараткан среднерусский, татарский популяция дип әйтәбез. Булды, шуның бер. Төп система булды бу. Без моны тагын бер әйләнеп килеп, тагын бер сөйләрлек булды. Бу теманы күтәргән саен яңа ягы белән ачыла. Һәм дөрестән дә җәмәгать быел беренчедән бал азрак дип сөйли барлык умартачылар да. Икенчедән инде аңларга кирәк. Бу өлкәнең дә кем өчендер бизнес икәнен һәм аңа да бу егетләрнең хәләл хезмәте кергән, ул инде арзан әйбер була алмый. Берничек тә янчыкларыгызны әзерли торыгыз дип әйтүем, бал яратсагыз, Луиза кебек. Июль айы җиләкләре белән кадерле булса, август айы балы белән, яңа аертылган бал белән чәй эчүләргә ни җитә? Чәйләрегез тәмле һәм баллы булсын. Таяныр нокта һәр вакыт бар, шуны онытмагыз. Рәхмәт, уңышлар.